Шаңғы биатлон комплексы Қазанның Мирный бистәсендә урнашкан, 2019 елда төзи башлар. Ул инде тулысынча әзер диярлек. Хәзер бары тик документлар белән эш алып барыла. Комплекс янәшәсендәге шаңғы юлының озынлыгы 7 километр, явым-төшем аз булганда, аны махсус җайланма белән 3 чакрымын кар белән тутыра алачаклар. Трассаның нибары 3тән 1 өлеше генә тигез санала. Объект төзелеп беткән, хәзерге көндә инде булган милекне Казан шәһәренә бирү процессы бара. Шаңғы биатлон комплексы безнең Казан мәктәбенә карышак инде, шаңғы һәм спортивный ориентирование мәктәбенә һәм муниципаль объект булып торачак. Шаңғы биатлон комплексы 54 гектар җирне бәйләй, ул 250 тамашачыга исәпләнгән. Административ, инвентарь саклый торган бүлмәләре барысы да янәшәдә урнашкан. Сервис зданиесының икенче катында, бу зданиедә безнең бу икенче этажда инде судьялар өчен бүлмәләр, комментаторлар өчен бүлмәләр, инде һәм хронометраж өчен бүлмә, һәм менә аерым бүлмә пресс-конференция өчен. Мылтыктан мишенга ату өчен стандартлар буенча 30 урын әзерләнергә тиеш булса, Мирный бистәсендә алар 40-ка кадәр җитә. Нам посчастливилось, что Безнең Татарстанда бер кайчанда мондый комплекс юк иде. Безнең бәхеткә аны төзергә федераль хөкүмәт ярдәм итте. Иң мөһиме ул Казанга якын. Шаңғы узышлары федерациясе Россия биатлончылар берлеге таләпләренә туры килә. Комплекска нигез салынган вакытта аны Татарстан шаңгычылары өчен төзиләр. Республикада төрле ярышларда катнашып килүче 150 шаңгычы бар, шуның 100дән артыгы балалар. Биатлон федерациясендә әлегә анда бер генә спортчыда шөгыльләнгәне юк дип белдерделәр. Ул менә бүген инде март җитеп килә, сезон якынлашып килә бетүе, ахыры безнең балалар, тренерлар анда кирип шөгыльләнә алмыйлар. Хәзер объектны Казанның спорт мәктәбенә тапшыру эше бара. Татарстанның биатлон федерациясе президенты Илдар Нугманов бина мәктәп карамагында булгач, республика спортчыларына анда шөгыльләнергә мөмкинлек булмас дип борчыла. Аны җыйналар биргә Казанның спорт мәктәбенә шаңғы буенча. Бу, конечно, бик борчый, чөнки эшнең кырылуы бик каты һәм ул безгә бик зур комачаулыклар китереп чыгарачак. Казан башкарма комитетында киресенчә шаңғы юлы бөтен спортчылар өчен дип шандырдылар. Бөтен Татарстан өчен төзелгән объект, шуңа күрә без монда Казанлыларны гына түгел, бөтен безнең республикадан районның шаңғы белән шөгыльләнүчеләрне көтеп калачакбыз. Альберт Салихов сүзләренә караганда, бинаны тапшыру эше бу атта тәмамланачак. Димәк, язның беренче көннәрендә комплекс барлык спортчылар өчен дә ачык булырга тиеш. Руслан Студенов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.